Төрле орындардан егылгас, шуңа Тетрис деп исем кушарга булдык. Без уйлайбыз, әлбәттә, бөтендә еңәбез. Шайтып уйлайбыз. Ошында егетләр һәм икенче командалар көлер, әбелдә пото булган дип. Мин картофел калдым. Шул. Хатбал башар кирәк инде. Егетләр. Безнең команда нишәп Тетрис дип атала ул? Чөнки безнең командала матур гына бер кубик бар. Асын әйткәндә, без шул ук ябай уенда кевек, әдәби мизгелдә башкорт телебезне, милли байлыгыбызны үстереп, матур итеп Сыгыш шәһәргә сыктык был сәхнәгә. Әйдәгез башлаек. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. The bigger they are, the harder they fall. This bigger than boys, a diggity dog. I have them like Miley Cyrus, clothes off, twerking in their bras and thongs. Face down, booty up. That's the way we like the wood. I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber. Swing your partner round and round, and then the niggas go. You won't remember. I'll be the one you won't forget.